Тылсым балалар бакчасының җырлы сәләме конкурсантларны бәйгегә рухландыра. Юл йөрү кагыйдәләрен пропагандалауга багышланган тәмле юл билгеләре бәйгесе әнә шулай тантаналы төстә башланып китте. Бәйгегә килүчеләрне юл хәрәкәте куркынычсызлыгы идарәсенең Актаныш районы буенча бүлеге җитәкчесе Ләйсән Мөхәммәтова сәламләде. Барыгызга матур конкурс белән бәйрәм дип атасак та белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Барыгызга да зурдан-зур уңышлар телибез. Кечкенә Рамина конкурска Умырзая балалар бакчасыннан килгән. Әнисе белән бергә светофор ясаган алар. Жюри хөкеменә әнә шундый үзенчәлекле торт тәкъдим итте алар. Без кызым Рамина белән Умырзая балалар бакчасыннан бүгенге конкурска килдек. Кызым белән бергәләп атлы катлам ясадык светофор сүрәтендә. Бәйгегә 18 балалар бакчасыннан 27 эш килгән. Сайлап алу турын узган 17 бала йомгаклау бәйгесендә үзләрен тагын бер кат сыный. Балалар әти-әниләр белән бергәлектә юл билгеләре белән ясалган ризыкларын тәкъдим иттеләр һәм аларны яклап чыгыш ясадылар. Алар инде иң беренче чиратта үзләренең яшь үзенчәлегенә туры килгән юл билгесен сайларга тиешләр иде. Һәм инде видеороликлар ясап җибәрделәр. Шул видеороликлардан сайлап алып, без бүген 17 гаиләне бәйгегә чакырдык. Бәйге инде 3нче елын гамәлләштерелә. Елдан-ел анда катнашучылар саны арта. Аның киләчәктә дә дәвамлы булачагына ышана чараны оештыручылар. Бу бәйгедә инде безне һәр елны ата-аналар, балалар белән бик теләп катнашалар. Бәйгенең максаты булып, ата-аналарны да балаларына юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүгә чакыру һәм инде шушы эшчәнлекне дәвам итү булып тора. Безнең балалар бакчаларында һәр елны менә шундый матур эшчәнлек ел дәвамында уздырыла. Ата-аналар тарафыннан да менә шулай яклау тапкач инде без бик сөенеп шундый бәйгеләрне оештырабыз. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.